Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы. 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин, Рузилә Хәйретдинова булачакмын. Дөресен генә әйткәндә, тапшыруның иң җаваплы чыгарылышын алып баруыма шиксез шатмын. Икенче яктан, бик дулкынланам, чөнки бүген лайыклы хитның ноябрь җиңүчесе билгеле булачак. Ә без башлыйбыз. Хит парадны Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановларның "Шундый көттем" исемле җыры башлап җибәрә. Клип төшерү елдан-ел авырлаша икән. Кая гына барсаң да рөхсәт сорарга кирәк, хәтта урамда ут баганасы төбендә төшерсәң дә. Табигать кочагында да төшереп булыр иде, ләкин сезне шаккаттырасы килә диде Илсур. Минемчә, Шәрипҗановлар 7 минутлык клиплары белән койган максатларына иреште. Biz tırmışta gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тёшының кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршылыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minнән көләш, что ли, мин аңламыйм. Шулай бит инде. Әйдә, чәйнәп торма миңа. Сез гаилә психологы тынычланыгыз, Харшин. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Ихтибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмый. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще, менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы. Каршылыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әле дә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаман да кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршылыйк. Әйдәгез, чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Шундай көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сорап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мең ялгыштым.
бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мен ялгыштым, мен кат кидем, кидем, кидем. Сен чыкканчы юлларыма, арыма, арыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мен ялгыштым, мен кат кидем, кидем, кидем. Сен чыкканчы юлларыма, арыма, арыма, ятларны син дия идем. Мин сине көттем. Нурлат егеті Рамил Хажимуратов гаиләсендә көндә бәйрәм, көндә туй. Бу атнада Рамилнең тормыш иптәше Ләйләнең туган көне булган. Бәйрәмне якыннары белән билгеләп үткәннәр. Кадерлемә шәшке тун бүләк иттем. Бәясе 120 мең сум диде җырчы. Ләйләне туган көне белән котлыйбыз. Шәшке тун җылы тәнегездә туссын, Ләйлә. Yara, совещание шума tamam. Arkadaşlar şuralardan. Kışlar yazlar ötті, жылы жәйлер жетті. Сирин шәшәге исілер, себебі жиллер есті. Шәшәг атып ерегімді махаббәтім келеді. Сені генә яратам деп жаным әйттені де. Тимә, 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 тимә ерегіме. Яратамын деп кенә дәш қара күзелеріме. Тимә, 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 тимә яраларға. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға. Тимә, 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 тимә ерегіме. Яратамын деп кенә дәш қара күзелеріме. Тимә, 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 тимә яраларға. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға. Әләр пар былбыллар мыңлы киләреміне. Қызықсынып мин күзәтәм синең күзләреңне. Яздар белән таңнарымда саф сөйү киледе. Сине генә яратам дип жаным әйттене де. Тимә, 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 тимә йөрәгемә. Яратамын дип кенә дәш кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларга. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға. Алмайым шак куларыңны минем куларымнан. Житәкләшеп бергә узык тормыш юлларымнан. Таң йылдызы шулпаннарга тиңлейм мин сине. Сине генә яратам дип жаным әйттене де. Тимә, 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 тимә йөрәгемә. Яратамын дип кенә дәш кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларга. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға. Тимә, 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 тимә йөрәгемә. Яратамын дип кенә яш кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларға. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға. Тимә, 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 тимә яраларға. Жан ишеткіш салқын жилер кертмей араларға.
көннәрдә Мәйдан каналы Яңа ел тамашасын төшерде. Концертта үткән заманның популяр җырлары белән бергә бүгенге көн хитлары да яңгыраячак. Моннан тыш артистларны көтелмәгән образларда күрерсез. Мөгъҗизаларга бай тамашада Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар, мин һәм башка бик күп артистлар катнашты. Йолдызлар яктысында исемле тамашаны 31 декабрь көнне Мәйдан каналында карагыз, дуслар. Icmahımlı min tattım Suyu dolu gözlerinde Bir kürde min battım Sen de mine kız attın Min de sine kız attın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sen de mine kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattın Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durğan Tağım bir tağım attı Sen de mine kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattın Tağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnerinin irkesinden Yüreğime ufattın Sine mine kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattın Sine mine kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattın Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattın Лайыклы хит кунагы танылган алып баручы җырчы Булат Бәйрәмов. Сәлам, Булат, ничек кәефләр? Сәлам, Рузилә, Аллаға шөкер, бер килеш. Үзегездә ничек? Аллага шөкер, минеке дә. Булат, әйтәле менә, сез Ләйсән белән төрле образларда видеолар төшерәсез. Берегез Дивания Критиковна, икенчегез Подружка. Идеяларны сез кайдан аласыз? Идеялар алу дигәннәр инде ул интернетта бит ул идеялар, менә шул Инстаграмда. Без аны Инстаграмда чыгарып барабыз. Инстаграмда әйтик берәр җырчы, танылган җырчы, ниндер җыр яздырса, кадәр чыгыш ясаса, ниндер гамәл кылса, нәрсәдер сатып алса, монда шундук тәнкыйтьчеләр, хәзер инде ул хейтерлар дип атай, хейтерлар килеп аларга негатив яза башлыйлар. Син шулай, син мондый, бирәктән менә хатын-кызлар, кызлар нәрсәдер ясатса, синең иреннәрең ясаган, синең булай эшләгән, булай менә шул сүзләрне аласың да алар жазганнарны күчереп сөйлисең. Әйе, сценарий уйлысы да юк. Менә анда кемнәндер интервью алса, менә шундый резонанс дип әйтик, берәр вакыйга булса,
Анда әйтәм бит яхшыны язучылар да бар, әлбәттә. Без аны дип әйтеп тормыйбыз. Кирәк түгел, кызык түгел. Халыкка бит үзенә кызык, негатив. Шул негативны алып, шалт сөйлисең. Булды, китте, вәссәлам. Менә идеяны үзләре бирәләр. Менә шул ук тәнкыйть язучылар үзләре ук идеяны биреп торалар. Бик шәп килеп чыга, конечно. Рәхмәт. Рәхмәт. Ну, монда Ләйсәннең өлеше зуррактыр дип уйлыйм инде. Аның көлүләре, үзен тотышы, үзгәрүе. Мин шулай дип уйлыйм. Карале, сезне еш тәнкыйтьлиләрме? Тәнкыйтьләр дип шул Инстаграмдамы? Әйе. Элек күбрәк иде кебегрәк. Хәзер әле ничектер, бәлкем күбесе аларны блокта ятадыр инде, кем белә. Хәзер аның хәтле күп түгел, бәлкем сәбәп бирмәйбездер. Икенче яктан карасаң, әлләнсә үзгәрмәде кебек. Менә шул тәнкыйть, менә бу кызыклы видеолар төшерә башлагач, халык киресенчә ничектер менә Ләйсәнгә дә язалар, без сезне бөтен икенче яктан ачтык, сез шундый икән, гади икән, кызык икән сезнең белән дип. Элек уйлыйлар ди, менә Ләйсән ул шундый берни тау кебек кыясыман, менә шундыйрак, аңа сүз әйтеп булмый, ягын килеп булмый, башка төрле яктан ачылды. Менә шуңа күрә монда күбрәк җылы сүзләр, киресенчә мактау сүзләре яза башладылар дип уйлыйм. Менә бу видеоларга карап инде. Аны өчен аерым рәхмәт безнең телевизион һәм инста тамашачыларыбызга. Карале Булат, менә 3 кыз әтисе булуы кыенмы сиңа? Нинди авырлыклар белән шашырга туры килә менә? Кызлар белән. Гомумән әти әни булу ул җиңел эш түгелдер дип саныйм. Ул миңа гына түгел, бер балаң булдымы синең, 2 балаңмы, 3 балаң, монда инде бу зур җаваплылык. Беренчедән, кыен, авыр дип без аны әйтә алмыйбыз. Әйтә алмыйбыз һәм әйтергә хакыбыз да юктыр дип уйлыйм. Чөнки һәрбер бала, һәрбер ата-анага ул Аллаһ бүләге. Кемдер бөтенләй баласыз гаиләләрдә бар бит. Кемдер еллар буе тырышып та балалары була алмый. Шуңа күрә без Аллага шөкер дибез, инде Худайга шөкер дибез. Балалар булганыбызга бик күңелле, бик рәхәт, аның бар инде әлбәттә. Балалар авырып китсә, ул сиңа авыр. Син әйтәсең әле күп очракта менә, үзем авырыйм, үземдә температура булсын, балада булганчы дип инде. Шулай бит, аны син үзеңдә әни кеше буларак аңлыйсыңдыр. Әлбәттә. Шуңа балалар үзләре безне тәрбиялиләр. Алар белән кызык. Менә әле уллары хәзер бер төрле, уртанчысы бер төрле, аның чыры башланды. Кичесенә 3 яшь ярым инде. Ул гомумән башка төрле. Ул безнең гаиләгә бөтенләй башка төсмер кертте дип әйтикме. Гомумән башка атмосфера гаиләдә. Яңа сулыш, үзебездә мин элек кичермәгән хис кичерешләрне кичерә башлыйсың менә кичкенә балам. Чөнки бу яшькә җитеп, 40 яшькә җитеп, бала алып кайткач, ничектер, ул бөтенләй башкача, ул тәмлерәк тә. Тегеләре белән әле без үзебез яшь булганбыз. Анда әле әти-әни булу турында бит уйламыйсың, ничегрәк тәрбиялисең икән, тегеләйме, булаймы дип. Менә тәм бит башкача. Шуңа 4 бала буламы, 5 баламы, барысы да зур җаваплылык. Бер бала белән дә әйтәм бит, иң мөһиме алар сау сәламәт булсыннар, игелекле, акыллы балалар булып үссеннәр инде. Амин. Синең аш-су турында тапшыруың да бар бит әлеме? Үзең пешергә яратасыңмы син? Нәрсәләр пешерә беләсең күбрәк? Нәрсәләр пешергә яратасың? Яратасың. Так, аш-су тапшыруында мин анда күбрәк пешермим. Мин дә карап торам. Кешегә син шуны пешер, әйе булганың бар. Бер генә тапкырда түгел әле. Син шуны пешер дип мин әйтәм, үземә килгәндә мин урамда, Казанда, мәсәлән, учак белән нәрсәдер пылау пешерергә яратам. Чакак били дигән ризык бар менә, шуны пешерергә була. Нәрсә дигән ризык? Чакак били ул тавык итеннән, тавык итен шул ук яшелчәләр белән инде син аны утта пешерәсең. Ул Кавказ ризыгы, Грузияныкы чакак били тавык дигәнне аңлатырга. Казанмы? Шурпа була. Йо, шурпасы, анда шурпасы аз була менә монда. Итне пешерәсең, тавык итен. Тулайым бер тавыкмы, икән ансың мөһим түгел. Анасын хашлама дигән ризыкны пешерергә яратам. Шул идея булса, мин пешергәндә иң мөһиме минем янда бер кеше булмасын. Хатын булмасын. Хатын булганда мин кухняга ашарга гына керәм. Яисә ул анда сораса, мәсәлән, суган турап бир дип, яисә итне чабып бирергә, кисеп бирергә, мин ансына булыша алам. Булай Ләйсән кухняда булганда ул эшли, мин кысылмыйм. Әгәр дә ул миңа нәрсәдер әйтә икән, ул идея булмаганда гына мин пешерә алам. Мәсәлән, анда ул көне буе юк, мин ярты көн мәсәлән идея рәхәтләнеп бер үзем, анда музыка тыңлый, яисә видео карап ниндидер, әкренләп минем бик оста килеп чыга макароны по-флотски. Охо, макарон по-флотски. Әйе, фарш иләтәсе юк, суган белән фаршны кыздырасың да, макаронны пешерәсең да, бергә бутыйсың да аннан соң, һәм өстенә бераз гына сыр уып саласың. Бик тәмле була. Туз салырга да унтмагыз. Хәзер сиңа блиц сораштыру узарга тәкъдим итәм. Беренче сорау. Син җавапларын беләсеңме үзең? Беләм. Мин беләм, син бел, әйдә.
Киттек. Беренче очкышларны нәрсәдән ясаганнар? Агачтан яки пластмастан? Точно кагаздан түгел инде агачтан булгандар дип уйлыйм. Мен Дөрес. чөнки ул вакытта пластмасс юк бит әле. Кая анда булсын инде ул Молодец. вакытта. Икенче сорау. Пластмасс. Иң биек таулар кайда урнашкан? Азиядә яки Европада? Евразияда. Дөрес әйттемме? Азиядә, Евразиядә. Азияда, мен де Азияда бетмәшем. Син нишәп җавабын әйттең инде мен аны алда. Син әйттең иш. Мен Евразия дип әйттем. Ярар, дөрес дип. Дөрес. Булсын әйе. Теге 5лене урталай бүләбез дә 2,5. Әйе, өченче сорау. Кызларның туган көннәре тиз генә Мен беләм әйтергә. 22, 11 һәм 17. Юк, мен айлар белән әйтәм, мен әле соннарын әйттем сезгә. Булды. Тиз генә. Сине нәрсә илһамландыра? Мине яхшы музыка, җыр, күңелле җыр, күңелгә ятышлы һәм илһамландырырга мөмкин. Яхшы берәр видео һәм илһамландырырга мөмкин. Хатыным пешергән мантый. Менә бит. Нәрсә ачуыңны чыгара? Теге сигәдик. Пөхтә булмаган кешеләр һәм вәгъдәләрен үтәмәгән кешеләр һәм вакытында соңга калып килгән кешеләр. Ул мин булам соңга килдем. Юк, син аны хәтле күп озакка соңга калмадың әле бүген. Әле мин көтеп арып өлгермәдем. Рәхмәт әңгәмәң өчен. Бетте сораулар. Әйе, бетте сораулар бетте. Сезнең хәзер инде клипка күчәбез. Үзегезгә бик зур рәхмәт, уңышлар. Машина йөртә белмиде, гелеминне гаеплисең, гранаталы маймыл диеп, күз ашарга бирмисең. Кая бара, нишлисең? Соң бәгърем үзең аңла, әйтмичә булмыйласың, сулга поворотник кушып, уң якка борыласың. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам. Телисеңме сине һәр көн, үбәккәнә уятам. Эх, җаным таш бит синең, кызгана да белмисең, миңа авыр булган чакта хәлләремә кермисең. Айратым начар үлә. бармагың киселгәндән, үлеп китәрсең микән? Бала табып кара әле, нишләп бетерсең икән? Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың. яратам, бары синең өчен генә маникюрлар ясатам. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың. яратам, телисеңме сиңа көндә бәлеш кенә ашатам. Hay kızlar yaratasın, birisinde uzdırmıysan, bırıla karap nişe, muyununa sındırmıysan. Оларга карыйм да мин, үз-үземә шаккатам. Берсенә дә исем китми, сине генә яратам. Yaratmıysan, Яратам, yaratmıysan, яратам. sine uylap koyaş bata, sine uylap atatam. Yaratmıysan, Яратмыйсың, yaratam, yaratmıysan, яратмыйсың. yaratam. Мин яратам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем аңлатам. Кирәк булса сиңа көндә мәхәббәтем
Ландыш Нигъматҗанованың Инстаграмдагы сәхифәсендә төп геройның кем икәнен күпләр белә. Әйе, Ландышның кызы Ләйлә. Бер көнне Ләйлә кечкенә инесе Каюмны карарга ярдәм иткән. Моның өчен әнисеннән акча да сораган. Миңа күп кирәкми, 500 сум җитә, кибеттән аласы әйберем бар иде дип, әнисен шаккаттырган Ләйлә. Матур бары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа. Чәчәкләргә күмәсең, кулларыңда йөртәсең, гашыйк булдым мине сиңа. Биш ай инде көткәнгә, сөюемнән көйгәнгә. Бер сорау борчый, күптәннән борчый, кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Гомерләр узып бара, тормышта үтеп бара, 10 ел инде яшибез. Сөйгәнем дип әйтәсең, бүләкләргә күмәсең, матур тормыш итәбез. Балалар үсеп бара, яшьлегем үтеп бара. Шул ук бер сорау, күптәнге сорау, кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан инде үтәрмен. Илзидә Госман иҗатының үзенчәлеге нәрсәдә дип уйлыйсыз? Бу хакта җырчының үзеннән сорадык. Тамашачым тавышымны, моңымны башка җырчыларныкы белән бутап булмый ди. Җырларны да бер композитордан, бер шагыйрьдән генә алмыйм. Тормышта сирәк яктыртыла торган проблемалы темаларга җырлыйм ди Илзидә Госман. Yüreğime иши
атнада Россиядә уллар көне билгеләп үтелде. Бу уңайдан Алсу һәм Азат Фазлыевлар уллары белән төшкән гаҗәеп матур фотолары белән уртаклашты. Улларымны бик яратам, бәхетле, тырыш, акыллы һәм ярдәмчел булып үссеннәр ди Азат. Без дә уллары булган һәр кемне бәйрәм белән котлыйбыз. Һәр бала әти-әнисенең ныклы, терәге һәм горурлыгы булсын. Язмышыма бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара, моңлы җырым таңда сузганда. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сине күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сине күзләреңне яраттым. Иңнәребез булсын безгә терәк, юлларыбыз булсын гел уртак. Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас, тигезлектә гомер без булсак. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сине күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сине күзләреңне яраттым. Язмышыма рәхмәтлемен бүген, бәхет көтәм килер көндә дә. Безнең сөю мәңге янып торсын, аяктысы булып төнләдә. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, сине күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, сине күзләреңне яраттым. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, сине күзләреңне яраттым. Артистларның күпчелеге теге яки бу уен коралында уйный белә. Әйтик, Марсель Закиров фортепианода уйный икән. Университетка укырга кергәндә фортепианода бөтенләй уйный белмим идем. Әмма устазым Россиянең һәм Башкортстанның атказанган артисты Елена Мороз әлеге уен коралына мәхәббәт уятты, ди Марсель.
Тормыш бармы шома гына төрле хәлдә каласың уйламаганда иң якын кешеңне югалтасың яшәргә кирәк яшәргә алга барырга кирәк сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк Көч табып һәм дә тырышып максатыңа атларга булдыра алмыйм диеп уйлап ярамый һич туктарга яшәргә кирәк яшәргә алга барырга кирәк сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк Исән булсын якыннарым сау сәләмәт торсыннар кадерен белеп гомерләрне тик бәхетле булсыннар яшәргә кирәк яшәргә алга барырга кирәк сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк яшәргә кирәк яшәргә алга барырга кирәк сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк Автор башкаручы Роза Мустафиева Сочидан Кара диңгез буйларыннан барыгызга да бик күп сәлам юллады. Хит парадта катнаша торган Алло әни җырым әнием Зәйтүнәгә багышлана. Әнинең бакыйлыкка күчкәненә 20 еллап вакыт узды. Әниемне бик сагынам. Дөньядагы барлык әниләр дә мәңге яшәсен иде, ди Роза ханым.
Исен сома әни бәғірі Сағышланы қорып тәрәзәді Кетесіңмі мені қадірлі Алла әни бик сағындым сені Қабатлымын шушы сүзімні Исенліклер берсен инде Раббым Сақласын ол әни үзіңні Яры әлі, бұл дүниеде сен бар әнейім Сен исән шақта мен әлі хаман еш, мен әлі хаман бала, мен бик бәхетлі. Чөнки менің сағынып батыр жерім бар, мені үзіліп күтә торган кешем бар, менің тірәгем бар. Ол да булса сен, әни. Алло, әни, рәхмәтле мен сиңа, бәхет теләп кылган дұғаңа. Ишеткәч тә синең тавышыңны, Қайтып келем кебек яныңа Алла әни, бик сағындым сені Қабатлымын шушы сүзімні Исенліклер берсен инде Раббым Сақласын ол әни үзіңні Мен де бұл дүнияда көпне көрдім, көпне кешірдім әни Әмма сенің кебек тоғырақлы кіші ұшырамады жолымда Ош вақытта сен рызық табасың, йығылғанда ярдәм қолы сузасың. Тұрмышларны қора бұлыт қаплаған шақта сен назлы сөз табасың. Әнейім, мен сені бик нык яратам. Алло, әни, фәрештәм сен минем, йөрәгемгә син ашкына. Мәрхәмәттең игелегең өчен башым ием рәхмәт барсына. Алла әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне. Исәнлекләр бирсен инде Раббым, сакласын ул әни үзеңне. Алла әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне. Исәнлекләр бирсен инде Раббым, сакласын ул әни үзеңне. Сакласын ул әни үзеңне. Ортайга ашык мәле, әни. Сакласын ул әни үзеңне. Сакласын ул әни үзеңне. Әнием, мен сені бик нык сағындым. Ландыш Бахауи күптәнге хыялын тормышка ашырган. Ниһаять, Android'тан iPhone'га күчтем. Бу телефонга 2 айлык хезмәт хакым кирде ди җырчы. Ландыш ханымны зур сөенече белән чын күңелдән котлыйбыз. Яңа телефоннан бары тик шатлыклы хәбәрләр генә ишетергә язсын. Нур сибәләр тормыш күгендә алар белән горурланып яшим бәхет тышкыннар күземдә шатлыгымда бер юанычымда бәхетемдә бар сез димәм
Дуслар, тапшыруыбызның иң дулкынландыргыч өлешенә килеп җиттек. Мин лайыклы хитның ноябрь айы җиңүчесен игълан итәргә әзер. Шулай итеп, сезнең тавышлар ярдәме белән бу айда Ландыш Баһауиның бал җимешләрем җыры җиңү яулады. Ландыш ханымны чын күңелебездән котлыйбыз һәм киләчәктә дә уңышлар телибез. Ә мин, Рузилә Хәйретдинова, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналында күрешербез.